Tәрәзинә сәйгәрәй вә җырчы буласым килә. Тизрәк үсәсем килә, җырчы буласым килә. Биек үкчәләр киеп, тып-тып йөрисем килә. Иреннәрем буйсын, кирпекләрем сылыйсын. Ялтыр-ялтыр күлмәк киеп, сәхнәләрдә җырлыйсым. Bir gün иде ялгыз калгач, таптым әни сумкасын. Алдым пумалаларын, ирен күз буяуларын. Әй сыландым, әй бизәндем, туйганчы бер кинәндем. Таптым бүйек туфлиым, менә булды ишдимем. Зур көзгегә карадым, чәчләремне тарадым, тавышларым карлыкканчы җырладым да җырладым. Минем тавышны ишетеп, песи чыкты бер вакыт, усал итеп, мыр-мыр килеп, йонын куйды кабартып. Алдырап киттем кинәт, әллә танымый мине, яратып бер сыйпыйм дисәм, тырнап алды битемне. Менә тотындым еларга, уалыйм күзне, битне. Бер чак көзгедән үземне күрсәм, исләрем китте. Әбием кайтып керде, миннән бик чабып көлде. Ук урынына атылып, песи чыгып йөгерде. Бөек үкчә киеп кенә булмады җырчы булып. Бер нәрсәгә дә кагылмам, акыл өстәми торып.